Авылларда милли бәйрәм, Сабан туйы, тантана. Кыр батырлары хезмәттә, Сабан туйда мактала. Милли уеннар гөр килә, туган җир кочагында. Халкыбызның яшәрлеген инандырып тагында. Җитезләр һәм көчлеләр мәйданнар уртасында. Ярышларда гына түгел, җиңәрлек ялкынында. Сабан туйлар узып китә, хатирәләр калдырып. Бәхетле илдә яшик без, кайгыларны яндырып. Хәерле Сабан туйы теләре белән дусларым, якыннарым, туганнарым, балаларым, авылдашлар, милләттәшләр, килгән кунакларыбыз. Сабан туйларыбыз шаулап үтсен. Сау сәламәт булыгыз, бердәм булыгыз, тату яшәгез. Амин.